Бәйрәм барышында укучылар гына түгел, әти-әниләр дә сәхнәгә чыгып үзләренең осталыкларын, иҗади сәләтләрен күрсәтте. Гаилә бәйрәмен мондый форматта лицейлылар инде 2нче елын үткәрә. Мин менә бу бәйрәмгә килдем. Үземнең онытчыклар бәйрәменә һәм мөслим халкы бәйрәменә бик күңелле, семьябызны бик тату, бик әйбәт яшибез. Менә ул бәйрәм замечательный, шул хәтле әйбәт итеп оештырганнар, молодцы. Менә бик күңелле булды, карап утырабыз. Катнашучылар ат чабышы, бүләк кисү, гер күтәрү, киянтә белән су ташу, капчык киеп йөгерү, канат тарту, кашыкка йомырка куеп йөгерү, чаңгы киеп йөрү кебек милли уеннарда көч сынашты, җитезлек һәм осталыкта ярышты, бергәләп күңел ачты. Гаилә көнен без инде 2нче ел шушында ямьле ыркында концертлар белән аралаштырып уздырабыз. Шушында без балаларны әти-әниләре белән бергә, укытучылар белән матур бәйрәм итеп уздыруны без инде традицион форматка әйләндерәсебез килә. Чөнки менә шушындый бәйрәмнәр мәктәпне, гаиләне, балаларны берләштерә. Безгә инде уртак тел табырга, бер-беребезгә аңлап эшләргә ярдәм итә. Шара кысаларында шулай ук ГТО нормативларын тапшыру мөмкинлеге дә оештырылды. Актив катнашучылар үзләренең физик әзерлеген дә сынап карады. Моннан тыш, әти-әниләр һәм балалар бергәләп әзерләгән кул эшләре күргәзмәсе дә зур кызыксыну уятты. Шара ахырында барлык катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Biz монда бию төркеме белән килдек, һәм минем әни белән әтиләр килде. Безгә монда ошый саф һавада уйныйбыз, әтиләр белән, әниләр белән вакыт үткәрәбез. Гаилә җылысын, бердәмлекне һәм спорт рухын берләштергән әлеге бәйрәм барысына да онытылмас тәэсирләр бүләк итте. Сабантуйга бүләк җыюда әти-әниләр ярдәм иткән, гаиләләр имин, балалар сау-сәламәт, тәүфыйклы, тигез канатлы булып үссеннәр дип телиләр алар. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.